Барчаларыбызга тәрбия бирүче бер Аллаһу Субханаһу ва Тәгаләгә хәмд вә сәналарыбыз, мактау, олуглауларыбыз булсын. Һәм дә аның сөекле Расулебезнә, Расулебезгә, Пәйгамбәребезгә Мөхәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңел түрдән чыккан салават шәрифләр булсын. Чынлыкта Аллаһу Тәгалә бар, Аллаһу Тәгалә бер, Аллаһтан башка мәгъбуд билхак юк. Шуңа без гуаһлык бирдек, шәһадәт китердек, Әшһәдү ән лә илаһә илляллаһ вә әшһәдү әннә Мөхәммәдәр Расулуллаһ дип әйттек. Әлхәмдүлилләһ, без мөселманнар. Инде, җәмәгать, бүген җомга көн. Ошбу җомгага килгән мөэмин мөселман кардәшләрем, инде әүвәлән үземә, аннары соң инде сезгә ошбу вәгазьне әзерләдем. Һәм дә инде бу вәгазь гыйлем алуның әһәмияте турында. Гыйлем алу гына түгел, аны тарату һәм аны куллану турында. Әлбәттә, гыйлем мосылман бәндәсе өчен, мосылман өчен иң кирәкле әйберләрдән, иң әһәмиятле әйберләрдән. Нәрсә генә эшләргә теләсәк тә, намаз укырга теләсәк, ураза тотарга теләсәк, хаҗга барырга теләсәк, хәтта йокларга ятырга кирәк булса да, безгә гыйлем кирәк. Һәрбер әйбердә гыйлем. Һәм дә ислам диненең гыйлеме ул бер зур диңгез кебек. Күпме дөньяда океан бар, күпме тамчы бар, шул тамчыдан тагын 1000 элек, 1000 тапкыр күбрәк. Һәм дә инде ислам диненең гыйлеме бер көндә дә, бер елда да, бер гомердә дә өйрәнеп бетерә торган әйбер түгел. Әйе, әлбәттә. Коръән билгеле. Әлхәмдүлилләһи шөкер, Коръәнне яттан белүчеләребез дә бар. Коръән хафизлар. Хадисләр билгеле. Әлхәмдүлилләһи шөкер, хадисләрне яттан белүчеләребез дә бар. Аллага шөкер. Һәм дә инде башка әйберләр, галимнәр сүзләре, иҗма булсын, кыяс булсын, алар барысы да билгеле, һәм дә аларны да инде белүчеләребез бар, галимнәребез бар. Инде әлхәмдүлилләһи шөкер, бу дөньяда Хәзерге заманда, ягъни ахырзаман вакытында дип әйтәбез, гыйлемнең әһәмияте бик әзәйде. Галимнәр дә бар, әмма дә ләкин Әбү Хәнифә яки имам Шәфигый яки Әхмәд ибн Хәнбәл вакытларында кебек галимнәр артыннан меңләгән һәм меңләгән мусульманнар чапмыйлар, йөгермиләр. Хәтта дәресләр булса да, биш-ун кеше килергә булдыра ала. Инде бу гыйлемнең әһәмияте беткән дигән аңлата. Инде мәдрәсәне карасак та, Россия буенча карасак та, башка илләр буенча карасак та, кешеләр әз, шәкертләр әз. Әмма дә ләкин гыйлем күп. Гыйлем күп. Интернеттан булсын, башка җирдән булсын, телефоннарыбыз бар, гаджетларыбыз бар, аннан керәбез, карыйбыз. Әмма дә ләкин без беләбез бит, галимнәр кем алар? Галимнәр, пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм варислары, наследниклары. Әмма дә ләкин күп вакытта без галимнәрдән түгел, ә инде үз белдегебез белән шул соравыбызга җавап табырга телибез. Инде бик авыр хәлдә безнең хәлләребез, әмма дә ләкин гыйлем алуның әһәмияте бар. Мәсәлән, Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръән Кәримдә әйтә, аять кәримә, Ла ястави лләзина я'ламун вә лләзина ла я'ламун. Тигезләр түгел белүчеләр һәм белмәүчеләр дип. Әлбәттә, белүчеләр күпкә зур дәрәҗәдә. Мәсәлән, Муҗадәлә сүрәсендә килә, аять кәримә килә инде зур дәрәҗәдә. Кемнәргә гыйлем бирелгән? Пәйгамбәребез әйтә бит, варисларым дир. Галимнәр пәйгамбәребезнең варислары. Аның мирасы, пәйгамбәребезнең мирасы галимнәрдә. Һәм дә инде Аллаһ Субханаһу ва Тааля Аләк сүрәсендә безгә, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Тәгалә әйтә, Икра бисми раббикәлләзи халак, халакал инсана мин алак, икра ва раббукәл әкрам, алләмәл инсана ма ләм я'ләм. Инде бу аять кәлимәләр бар, килә. Ягъни Аллаһ Тәгалә беренче аятьтә үк мусульманнарга өнди гыйлем алырга. Гыйлем алырга тиешбез. Шулай ук гыйлемне алу гына түгел, шул гыйлемне кулланырга да тиешбез. Алдык һәм кулландык. Нинди файда була, әгәр дә гыйлемне алабыз һәм кулланмыйбыз? Бернинди файда булмый. Әгәр дә, мәсәлән, без машина сатып алдык та, ул үз урынына торса, нинди генә нинди файда була ул машинадан? Бер дә юкка налог түлибез, бер дә юкка ул ята. Инде әгәр дә әйбер алсак, әйберебез булса, аны кулланырга кирәк. Беренчедән. Икенчедән, аны таратырга кирәк. Ягъни без беләбез икән, туган кардәшеңә өйрәт. Син үзең белдең икән, хатыныңа өйрәт, якыныңа өйрәт, күршеңә өйрәт. Әмма дә ләкин соңгы арада без белгәннәребез өйрәтмәскә булдыра ала. Әмма дә ләкин белмәгәннәребез өйрәтә. Менә шулай мәдрәсәләрдә шундый хәлләр була. Беренче курста шәкертләр иң зур галимнәр. Беренче курста укыганда, мәдрәсәләрдә укысагыз, мәсәлән, Риуда булсын, Мөхәммәдия булсын, башка илләрдәге мәдрәсәләрдә булсын, беренче курс шәкерте ул инде галим. Анардан да галимрәк кеше юк. Икенче курс шәкерте инде галимлеге бераз төшә, әмма ләкин барыбер галим була инде. Бишенче курс шәкерте ул инде анардан да белгән, белмирәк, белмәгәнрәк кеше юк. Мәсәлән, мәдрәсә башланыр, беренче, беренче курс шәкертенә әйтсәң, шундый сорау бирсәң, ул сорауга бер дә уйламыйча җавап бирә. Әгәр дә бишенче курс шәкертенә барып сорасагыз, шул сорауга җавап бирә дип, ул нәрсә ди? Мин белмим дип әйтә. Менә шулай ул дөнья. Ягъни күпме күбрәк беләбез, без инде безнең күңелебездә курку да күбрәк килеп чыга. Инде сәс Аллаһ Субхану тәгалә әйтә, "Иннама яхшаллаһ мин ибадихи уляма". Дөреслектә, Аллаһ Тәгаләдән чын курку белән куркалар кемнәр? Галимнәр. Без куркырга булдыра алабыз чын курку белән, әгәр дә гыйлем өйрәнсәк кенә. Гыйлем өйрәнсәк һәм гыйлемне өйрәтсәк. Кызгача каршы, безнең мәдрәсәләребез буш. Өйрәнергә кирәк, җәмәгать, һәм дә инде шул өйрәнгән әйберләрне кулланырга кирәк. Мәсәлән, мәчет Мәчетебез бар, әлхәмдүлилләһи шөкер. Һәм дә инде башка мәчетләр дә бар, мәдрәсәләр дә бар. Мәсәлән, мәчеткә керәбез, кар ява. Шулай бит? Кар ява. Карның өстенә атлап керәбез. Әмма дә ләкин без белгәнебезчә, инде мәчетнең булсын янәшәсеннән, эченнән булсын, чистарту, пакълау, арылату, ул инде зур савап. Беләбез бит инде анда, мәсәлән, хәдис шәрифтә килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи хәдис шәрифендә бер кеше юлдан бер агач ботагын алып куйган. Юл өстеннән агач ботагын алып куйган һәм шуның өчен җәннәткә кергән. Уйлап карагыз. Һәм дә инде әгәр дә мәсәлән без ике керәк үзебезнең гыйлемебез белән белеп, мәсәлән, бу бит зур дәрәҗә, бу бит зур савап, Әйе бит, савапны белү генә кирәк түгел, аны эшләргә дә белергә кирәк. Без эшли белергә тиешбез. Шуңа күрә, җәмәгать, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Мән сәләкә тарикан ялтәмису фихи илма сәһһәләллаһу тарикан иләл җәннә. Ягъни кем дә кем гыйлем юлына, гыйлем юлына аягын баса, Аллаһ субханаһу ва тәгалә җәннәткә юлын җиңеләйтер. Җәннәткә юлын җиңеләйтер. Әгәр дә без гыйлем юлында булсак, иншалла җәннәтле булабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм башка хәдисләрендә әйтә һәм дә бу кавелләр дә бар, сүзләр дә бар, инде гыйлемне алу бишектән алып ләхеткә кадәр фарыз. Тудык һәм дә үлгенчә кадәр, мәсәлән, менә Төркиядә 84 яшьлек бер әби кеше Коръән хафиз булган. 84 яшендә! Ә без монда 20-30 яшендә башыбыз юк, акылыбыз юк дип ятабыз. Инде шуңа күрә менә без гыйбрәтләнергә һәм дә өйрәнергә тиешбез. Әгәр дә ул 84 яшьлек әби булдыра алган булса, без булдыра алмыйбызмы? Инде җәмәгать тагын бер әйбер. Инде гыйлемне алып, алу ул фарыз дидек. Әмма дә ләкин гыйлемне тарату да ул да фарыз. Инде гыйлем алдыгыз икән, дөрес гыйлем алдыгыз икән, инде ул гыйлем хакыйкый гыйлем икән, фетнәгә кертми торган гыйлем икән, аны таратырга кирәк, әйтергә кирәк. Дустыңа, ниндидер күргән дустыңа ниндидер зыян, нинди булса хата, әйтергә кирәк ул зыянны, ул хатаны. Һәм дә инде Әгәр дә, мәсәлән, кайвакыт кешеләр бер, ике, өч дәрес мәдрәсәгә йөрергә булдыралар. Бер, ике, өч хәреф өйрәнергә булдыралар һәм үзләрен галим, мин галим диеп хис итәргә булдыралар. Ике, өч хадис укыды, яки бер, ике китап укыды, әмма дә ләкин, җәмәгать, ике китап кына укып, галим булып булмый. Шуңа күрә кайсы вакыт хәтта Дәрес алып барганда да, син, син сөйлисең, синең артыңнан тагын бер кеше сөйләп бара. Башка әйберне, тоже укытучы кебек үзен хис итә. Әмма дә ләкин Сораганда мин белмим дип әйтү, ул да бер гыйлем. Кайсы вакытта әйтергә кирәк мин белмим дип, ник дисәгез, үз өстебезгә кайвакыт күп вазыйфа алабыз, күп өстебезгә зур бер груз алабыз. Шуңа күрә, җәмәгать, инде белмим дә, беләм дип әйтергә кирәк, белмим дә әйтә белергә кирәк. Шулай иттереп, имам Малик Рахимаһу Тәгалә әйтә, Гыйлем ул нур. Ягъни гыйлем ул нур. Нур нәрсә ул? Нур. Аллаһ Тәгалә аны үз теләгән кешесенә бирә. Гыйлемне. Гыйлемне үз теләгән кешегә генә Аллаһ Тәгалә бирә. Кемгә Аллаһ Тәгалә гыйлем теләми, анарга бирми. Значит, ул әйбергә хаклы. Һәм дә шулай ук инде шуңа күрә күп хадисләр белү, күп хадисләр сөйлү дә ул гыйлем түгел диләр. Ягъни шуңа күрә күп хадисләр белү, сөйләү ул, ул гыйлем, гыйлем булмаска булдыра ала, диде имам Малик рахимаһуллаһ тәгалә. Һәм дә инде менә башка хадис шәрифтә пәйгамбәребез әйтә, Мән юрид, мән юридилла бихи хайра юфаккыйһу фид-дин. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә шул кешегә хаерле телә, хаерлелек теләсә, яхшылык теләсә, дини гыйлем бирер дип әйтелә. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, шөкер, җәмәгать, менә мәчетебезгә килдегез икән, белегез, курслар да бар, дәресләр дә бар, мәдрәсәләр дә бар. Инде вакытым юк, Булдыра алмыйм, эшләргә кирәк дип әйтте, дип тормагыз. Инде ничек ашарга, эчәргә вакытыбыз бар, гыйлем алырга да шулай ук вакыт булсын. Аллаһның рәхмәте яусын, Аллаһ Тәгалә кабул итсен, кимчакларны Аллаһ гафу итсен, алган гыйлемнәребез белән инде яшәргә һәм дә аларны кулланырга барчаларыбызга да насыйп иләсен. وأقول قول هذا واستغفر الله غفر لي ولكم ولسائر الجامعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم والسميع.